Яңалыклар чыгарылышын дини тема белә дәвам итәбез. Иманлы күңелнең өч сыйфаты бар. Ул рәнҗетми, рәнҗеми, игелекле гамәлләрен Аллаһ ризалыгы өчен эшли. Иманлы күңелгә ия булу һәркемнең үз кулында. Гаилә мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин вәгазе әлеге юлда ярдәмче булыр. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, әссәләтү вәссәламү аля сәййидина Мухәммәд вә аля әлихи вә асхабихи әҗмәин. Хөрмәтле җәмәгать, әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Раббыбыз субханәһү вә тәгалә сезгә, якыннарыгызга исән-саулык, бәхет-бәрәкәт бирсен. Бу хәзерге дәверләрдә халкыбыз Еш кына сорау бирә, Хәзрәт, ничек тынычлык табыйк? Чөнки күршем авырды, туганым бу дөньядан китте, чир йөри, нишләргә, ничек йөрәк тынычлык тапсын, дип, шунда Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм иң беренчедән безне өйрәтә. Иртән уянгач, 100 тапкыр Лә иләһә илляллаһ, вахдәһу лә шәрикә ләһ, ләһул мүлк, вә ләһул хәмд, вә һуә аля кулли шәйин кадир дигән доганы укыгыз һәм сезгә бер чир дә, бер нәрсә дә ябышмас, ди. Һәм Аллаһның рәхмәте белән, җәмәгать, шушы догаларны ятлагыз. Әлбәттә, башка хәдис шәрифләрендә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтә, әгәр дә кем өйдән чыкканда Аятел Көрсиләрен укып чыкса, ул өйгә кайтканчы, Аллаһ Тәгалә тан аерым бер фәрештәне җибәреп, һәм ул бөтен начарлыктан саклар. Чирдән дә, кайгы-хәсрәттән дә, күз тиюдән дә, бөтен нәрсәдән саклаячак. Шуңа күрә, җәмәгать, менә шушы догаларны кылып, һәм шунда ук, җәмәгать, һәр нәрсә Раббыбыз Алладан, без һәрвакыт кулларыбызны күтәреп, Я Раббым, чирләрдән, кайгы-хәсрәтләрдән безне сакла, дип. Әлбәттә, җәмәгать, бар ин олы гыйбадәт, кайсысын Аллаһ Тәгалә безгә фарыз иткән, кайсысын көненә без бишәр тапкыр укырга тиешбез. Һәм шунда хәдистә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Шушы бер намаздан алып, икенче намазга хәтле Аллаһ Тәгалә бөтен хата-гөнаһларны, бөтен җанда булган авырлыкларын бөтенесен бетереп, җаныбызга тынычлык бирә. Шуңа күрә менә шушы намазларын, әгәр дә кем әле өйрәнмәгән, укый белми икән, мәчетләргә барып, өйрәнегез, укыгыз һәм көненә бишәр тапкыр укысагыз, шушы бер әйбер дә, иншаАллаһ, ябышмас. Ләкин шунда ук шушы дөньядан киткән, вафат булган безнең туганнарыбызны, якыннарыбызны догадан ташламыйк. Чөнки шушы яңа чирдән булсынмы ул, башка чирләрдән, башка сәбәп аркасында булсынмы ул, алар бездән дога көтә, алар доганы өмет итә. Шушы ике-өч сүз, Я Раббым, вафат булган күршемә җәннәт бир, дип, шушы ике-өч сүз шул ук мизгелдә барып җитә һәм анын җаны аны сизә һәм анын җәннәттә булган дәрәҗәләре үсә. Шул дога белән, намаз белән, изгелек белән без җан тынычлыгын таба алабыз. Һәр нәрсә Алладан, чир дә, дава да анын хуҗасы Алла. Шуңа күрә Алла бирмәсә, бернәрсә булмас, Алла бирсә, бернәрсә сакламас.